Команди базасында Сәләт клубында 2-нче ел эшли һәм әйтәсе килә нәтиҗәле эшләп киләбез. Төрле чаралар үткәрәбез, интеллектуаль чаралар, төрле иҗади конкурслар. Клубның иң зур проектларының берсе ул Палаткалы шәһәрчек шартларында үтүче фестивалебез. Былтыр ул Туган як исеме белән үткәрелде. Быел инде без яңа юнәлеш алырга уйладык. Ул ораторлык сәнгате һәм инде сәхнә осталыгы. Сәләт клубларын теләгән уку йортында, уку йорты базасында оештырырга мөмкин. Бу реаль әйбер. Бар тик кирәк зур теләк, энтузиазм һәм тырышлык. Кадерле безнең сәләт клублары әгъзалары. Сезнең эшчәнлегегезне күреп торабыз. Без бик канәгать, сез шелтәле дә бик актив. Мин сезне шулай урыннарда, мәктәпләрдә, районнарда сәләт дөньясының бер матур күренеше булып хәрәкәт итүегезне теләр идем. Һәрвакыт үзегез өчен клубта, үз тирәгездә мөмкинлекләр тудырырга тырышыгыз. Һәм шул мөмкинлекләр сезгә генә түгел, башкаларга да кызыклы булсын. Үзара тату һәм үзегезнең тирә-юнегездәге башка оешмалар белән, башка балалар белән дә матур бергә хәрәкәттә булыгыз. Сәләт белән, сәләт Казандагы сәләт клубы белән элемтәдә булыгыз. Һәм үз эшегездән канәгать булып яшәсәгез, сезнең барлык эшегез дә уңыр. Уңышлар сезгә.